барыгызга да, Саба халкына күп итеп сәлам безнең штабтан. Менә бу картадан башлыйбыз инде бу сәяхәт, шуннан башлыйбыз инде безнең штабта. Монда безнең инде отпускага килгән солдатлар позывнойларын, исемнәрен һәм кунакка килгән даталарын куеп, менә без аларга нәзер итеп калдырабыз. Нәзер тартып тора бит инде. Нәзер итеп калдырабыз, җиңү көнен килеп үз кулы белән язып куярга. Менә безнең монда Ставропольдан да, Буадан да, Елабугадан да, мондагы гына солдатлар түгел, безнең Саба солдатлары гына түгел, бүтән районнардан да киләләр. Безнең посылкаларны алган егетләр инде рәхмәт әйтеп киләләр. Менә бу Марат Ибрагимович Галиев тоже хәлләрне белешергә килгән инде. Ул да кул куеп китте. Алла бирсә, бу инде безнең сугышлар җиткәч, без аны чигеп куярбыз инде, матур итеп. Һәм музейга тапшырырбыз инде. Ярдәмне монда ишектән инде кабул итәбез. Менә безнең эшмәкәрләр хәзер, эшмәкәрләр халык зур күләмдә безгә консервны банк белән ярдәм итәләр. Менә бу Алмаз Зөфаров инде игенче безгә ярдәм итте. Ленар Легуны зур күләмдә безгә 1000 банк биргән инде. Бер банкысы 25 сум тора инде шул железный банкаларына. Анда күрсәтермен инде консервны. Буларны безгә Кукмарадан һәм Арчадан сгущенка савытларын җибәрәләр. Без бу сгущенка савытларында основной посылкалар җибәрәбез. Алар үзләре җайлы. Без үзебез инде бит инде Герат бинасында. Безгә бу бинаны Наил абый белән Резеда Кубушка бирделәр. Наил абый үзегез белгәнчә ул Афганистанда хезмәт иткән ветеран. Шуңа күрә без менә шундый матур җирдә бушка урнаштык инде. Һәм иң зур штаб инде. Татарстанда иң зур штаб бездәдер инде ул. 200 квадратка якын. Бик җайлы, бик матур бина. Безнең инде монда основной зал. Монда безнең апалар гуманитар ярдәмне тутыралар, ашларны бүләләр. Менә шундый җирдә инде безнең основной хезмәт куела. Бу инде безгә футболкаларны бер спонсор инде рулон белән тукма алды. Һәм безнең тегүче апалар аларны тектеләр. В основном инде бу футболкаларны тегәләр. Безнең бит инде предпринимательләр тегүчеләр Магнитта урнашкан, Мунраж гүзәл. Без аларга бүлеп бирәбез, алар безгә инде футболканы тегеп бирәләр бушка. Буш вакытларында шуларны тегәләр. Шул тегүчеләргә бик зур рәхмәт. Менә шулай итеп әйберләр упаковать итәбез. Алсак итеп бик зур итеп бүләкләр китерделәр безгә. Аллага шөкер, бу мәсәкәдә эшләп торабыз. Шушы матур зданияларыбызда әйберләр күп, әйбер бетеп тора, килеп тора, китеп тора. Алланың рәхмәте яусын, бөтен ил белән, бөтен Саба районы гына түгел, Саба районы гына дип әйтмим, бөтен районнарында булышалар. Халыкка рәхмәт, авыллар бик күп булышалар, нәрсәләр бар, бөтен әбиләр инде, апалар сандыкларын бушатып бетерделәр бит инде. Хәзер инде сатып алып киләбез, хәерләрне сәдакадан булсын дибез. Исән сау, илләребез тынычланып, егетләребез, әти-әниләребез, әтиләр, абыйлар исән сау әйләнеп кайтсыннар, илләребез тыныч булсын, бергә яшик, бердәм булыйк, бергә булыйк. Сәрия бар инде. Тегүче, ул безнең матраслар үзегә 105 матрас текте инде ул үзегә. Менә аның оныклары, менә шундый курчаклар тегеп биргән, әти белән әни һәм балалары. 5 баласы да бар. Менә буны солдатларга җибәрәбез. Менә бу кызым мен, синең хезмәтең. Сәлам. Көн сайын хәзер бездә хезмәттәсез. Молодцы. Әйдәгез, кызлар, үзегез. Без бүген бокс тутырабыз инде. Безнең бокс менә шундый логотип белән, аны килүче безнең декорациялар ясатырган килүче безгә менә шундый матур логотип рәсем ясады инде. Һәм безнең монда инде общий казанга нинди авылларның өлешләре керә дип әйбер язылган. Хәзер бит инде отдел образования аерым, мәктәпләрне аерым яза идек. Бүген көндә бөтен мәктәпләр булышалар. Менә шундый бокс инде безнең Әниса апа тутыра, менә Әниса апа хезмәткә килгән. Ул безнең иртән монда инде обитансын инде апаларыбыз, Мәрьям апа да, Фәния апа да, алар безнең консервный цехта. Менә шаккаттан инде мин 9-дан 7-гә кадәр көн сайын хезмәттә. Ул Әниса апа, син армыйсың, что ли? Арыгын талау. Ассаламу алейкум, кардәшләрем, сабалылар, мусульман кардәшләрем. Мин нәрсә дип әйтәсем килә? Менә шушында эшкә киләбез көн сайын. Анда мине килмәсәң,
нәрсәдә җитмәгән шикелле. Менә бөтенебез дә монда. Иртә белән торасың, башта авырта, бил дә авырта, кул да сызлый. Шушында килсәң, бөтен авыртулар бетә. Мин менә барыгызны да шушында чакырам. Чөнки безнең шундый катлаулы хәзер сугыш дип әйтикме, СВО бара. Егетләребез шунда үзләренең тормышларын, сәламәтлекләрен бирәләр. Менә нәрсә дип әйтәм, менә чакырам шушында. Менә бөтен авыртулар бетә. Бөтен авыртулар бетә менә шушында. И аннан соң менә бердәмлек, менә һәрберебез белән менә кочаклашып, сөйләшеп, уртаклашып, бер гаилә булып яшибез менә шушында яшәү. Өйдәгеләр дә менә гаиләләрдә бар дип кенә торалар, сүз әйтмиләр. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Безнең бер бокска инде менә шундый әйберләр инде керә. Иң төп инде бездән көтелгән бу саба ашлары, ул инде фронтта бренд булып йөри. Аны инде саба солдатлар гына түгел, аны бөтен фронт белән инде саба ашларын яратып сырыйлар инде күбесе. Кулдан киселгән тукмачны җибәрәбез инде. Менә ашларда бит инде тастымалар бирәләр, без аларны боксның төбенә язабыз. Җәябез инде, ул теге күңел җылысы кергән шикелле инде күренә. Монда безнең инде үзебез җитештергән сухой душ, шәдрә сөлгеләр, алар безнең сандыкларда бар. Пожалуйста, килегез, монда су чистарта торган дару Аквабриз. Без аларны заказ бирәбез инде. Хаҗи Ибрагимович безгә менә ай сайын 4 шешә су, урман суы җибәрә. Менә безнең егетләр аерым кайбер шешәләрне эчмичә, аны экспонат итеп саклыйлар. Шундыйлар да сөйләгәннәр бар. Ул шундый менә үз туган яктан килгән су үзенчә бер кадерле аларга. Хәзер инде без бит инде консервный цех ачтык. Менә безгә монда Радик Исавич белән Рамил абый зур күләмдә шибиләр белән ярдәм иткәнделәр. Бүгенге көндә инде без корбан итләрен ябабыз. Монда менә тавык ите, бройлер куябыз инде. Сухари киптерергә кирәк. Менә хәзер сухари инде әзәйде. Сухарин алып килсәгез бик әйбәт булыр иде. Менә хәзер налоговыйның коллективы, алар үзләре бер бик әйбәт кенә оешып киләләр. Менә үзләре бритвенный станоклар зур күләмдә безгә алып килделәр. Без аларны куябыз. Иң көтелгән әйбер инде шәкшәк. Алар менә шәкшәккә бик сөенәләр инде егетләр. Шәкшәк җибәрегез дип торалар. Менә шундый бәләкәй генә набор, монда сушки дә, карамельләр дә, аларны передовойга кергәндә хәзрәт кесәгә сыя торган җайлы гына куя торган әйбер инде. Аерым инде безнең 3 тәнә капчыгы инде без аны әйтәбез. 3 тәнә капчыкларын әзерләп куябыз. Монда инде безнең тоже сладости инде, шәкшәкләр, төрле сладости. Менә мәсәлән безнең энергостанция сетевая компания инде Рустам абый Якупов. Аларның коллективлары 50 меңгә сладостига ярдәм иттеләр. Без шул сладостиларны 2 ай буе кулландык. Алар безнең примерно 1500 солдатка инде комплектлар ясалды. Менә шундый зур күләмдә. Иң беренчедән кешенең игътибары кирәк. Кеше аңларга тиеш, бүгенге көндә безнең илдә сугыш бара. Безнең илгә каршы бик күп илләр. Без аны аңларга тиеш һәм игътибар бирергә тиеш. Менә мин гел әйтәм, статусларыгызны куйганда сез аны солдатның һәм солдат әнинең үзенә карап куйгыз. Әгәр дә сез уялмыйсыз, шул вакытта гына сез ул информацияны урнаштырыгыз. Менә күңелен ул вопроска бирергә тиеш. Һәм күп әйбер кирәк түгел. Һәр кеше бер уч конфет алып килсә, үз өлешен кертсә, ул менә аның энергетикасы бит инде, аның бәрәкәте зуррак була бит инде ул посылканың. Менә субханалла, мин аны әйтергә дә куркам, безнең барган якларга, посылкалар барган якларга безнең солдатларыбыздан барысыннан да хәбәрләр килеп тора. Менә ул бер мөгъҗиза инде. Алар күпме тапкыр инде нидән коткарылып калдылар үлемнән. Менә именно безнең без язган исемнәргә киткән. Менә ул сезнең әйберегез, алып килгән әйберегез, сезнең дугалар кергән әйберегез, ул безнең егетләребезне саклап тора, без шуларны аңларга тиеш. Материальный нигә кергәндә инде без зур күләмдә перчаткалар инде безгә кирәк, трусиклар кирәк. Анда бит инде бөтен нәрсә одноразовый. Носкилар, без носкиларны вакууматордан чыгарып, менә шулай итеп куябыз. Ул передовой кергәндә җүшләнми инде. Зур күләмдә футболкалар кирәк, триполар кирәк. Без аларны инде тырышабыз нигә алырга. Оптовый базарга инде турадан инде заказ биреп, шуннан алып кайтырга тырышабыз. Но иң беренчедән ул безнең менә Алла бирсә, без монда маскировочный станоклар куярга тырышабыз инде.
Безгә кеше ярдәме кирәк. Менә балалар хәзер бит инде ял итәләр. Хатлар безнең бетә. Хатлар языгыз балалар, бик көтәбез. Солдатларның менә боксны ачканда иң беренче итеп алар ризыкка да карамыйлар. Алар баланың игътибарына карыйлар. Исемнәрен язып җибәрсәләр, алар монда отпускка кайткач бу баланы күрергә тырышалар. Менә шунда военный билет кырыенда алар үзен саклый торган бер әйбер шикелле йөртәләр. Менә без бердәм булып игътибарыбызны солдатларга бирик әле. Безнең бүген инде отпускник солдат, менә Тенекидән Сирень. Аллага тапшырып, менә аларны җибәрәбез инде. Бик зур рәхмәт Сирень. Исәнлектә күрешергә язсын. Пока. Шулай инде аннары өзебез утырып дугалар укып җибәрәбез инде. Егетләребезне сатабыз. Бик зур рәхмәт шулай әзерләгәнгә, шулай тырышканга. Бөтен апайларга, бөтен биргән әйберләрен Алла үзе апарып тапшырды.